Данир синең белән гади Данир белән генә күрешкән идек. Бүген һәм ул 7 марттан алып Татарстанның ат казанган артисты Данир Сабиров. Шуңа күрә кулларыңны селкеп Дуслар, инде 2013 елда безнең дуслык башланган иде. Данир Сабиров белән Таиландларны урап кайттык. Менә шуннан бирле дусбыз. Һәм инде менә дустым өчен бик нык шатмын, чыннан да. Ниһаять, заслуженный артист Республики Татарстан. Синең концертта Рәшит Сабиров тавышы белән сөйлисе килеп китте. Затлы, матур беренчедән, тот шушы мин беләм син яраткан әйберләрне. Шуңа күрә барысын да җыйдым. Дөресрәге җыйдырттырдым. Ну, үзем җыйдырттырдым. Бар дуслар, менә төрле җырчылар. Баритон, тенор тавышлы. Ә безнең Филүс алтын тавыш диләр бит. Минем кебек хлапчата бумажный түгел. Һәм аның иң зур исеме дә, дуслар, җырчы. Без калганнар барыбыз да җырлаучы. Искитмәле э, тамаша. Мин гомер, бер гомеремдә беренче тапкыр, дуслар, менә туры килде шулай Филүснең концертын күрергә. Моңа хәтле гел хатын гына йөри иде. Ул нигәдер аны гына чакыра иде. Бу юлы мине дә чакырды, искитмәле. Бу бит, дуслар, менә аңларга кирәк. Тере тавыш, тере уйнау бит әле бөтенесе дә. Сакс дисеңме, ул флейтистканың флейтасына үзе өреп карыйсы килә башлады инде хәзер. Шуңа скрипка шкучы вообще классно, супер. Баянист вообще үз дөньясы белән яши. Искитмәле, егетләр бит тоже. Барабанщикка гына по барабану була инде. Үзе тутыра үзе даирә. Филүс Кафиров, зур рәхмәт. Бәйрәм белән. Шушы матур концертым белән. Бик зур рәхмәт. Данир Сабиров. Тагын бер кабатлап әйтәм әле, Татарстанның ат казанган артисты. Менә җәмәгать рәхмәт ул. Әгәр дә инде артистлар менә бер-беребезгә шулай концертларга йөрсәк, бер-беребезгә көч-куәт биреп торсак, дәртләндереп торсак, ул инде миңа калса бу җыр сәнгатен бизи генә торган күренеш.